Сыендыручы һәм опека булган гаиләләр белән опека һәм попечительлек бүлегенең эшчәнлеге турында кыскача мәгълүмат белән таныштырып үтәсем килә. Опека һәм попечительлек бүлеге балигъ булмаган, шулай ук ятим һәм караучысыз калган балаларның, балигъ булган, суд карары нигезендә эшкә сәләтсез дип танылган гражданнарның законнарга нигезләнеп хокукларын һәм мәнфәгатьләрен яклау белән шөгыльләнә. Бүгенге көндә бүлекчә Дә өч белгеч хезмәт күрсәтә. Икесе балигъ булмаган балалар белән эшләсә, берсе суд карары нигезендә эшкә сәләтсез дип танылган гражданнар белән эшли. Ел дәвамында бүлек тарафыннан 124 дәүләт хезмәте күрсәтелде, 373 халык мөрәҗәгатенә җавап бирелде. Районда балигъ булмаган, шулай ук ятим һәм караучысыз калган балаларны гаиләдә тәрбияләүче Төп формасы, өчәү. Аның берсе опека гаиләләре, ул попечительлек, сыендыручы гаиләләр, приемные семьи, һәм уллыкка һәм кызлыкка алу. Районда бүгенге көндә гаиләләрдә тәрбияләнүче ятим һәм караучысыз калган балалар саны 67. 26 опекун гаиләсендә 37 бала, 9 сыендыручы гаиләдә 29 бала тәрбияләнә. 45 гаиләдә уллыкка һәм кызлыкка алынган 55 бала үсә. Гаиләләрдә тәрбияләнүче 67 ятим һәм караучысыз калган бала пособие ала. Караучысын югалткан 27 балага пенсия түләнә. Алты бала инвалидлык буенча пенсия алалар. Тулы ятим балалар саны 16. Караучысыз калган социаль ятимнәр саны 51. Гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларның составын сез таблицада күрәсез. Детсадка безнең алты бала йөри, мәктәп яшендәге 44 бала исәпләнә. 2020 нче ел дәвамында сигез ятим һәм караучысыз калган бала ачыкланды. 2019 нчы елда бу сан бишәү иде. Ике ата-анага Ике ата-ана дүрт балага карата ата-аналык хокукыннан чикләнде. Алты ана сигез балага карата ата-ана хокукыннан мәхрүм ителде. 2020 нче елда өч гаилә караучысыз калган җиде баланы үз гаиләләренә тәрбиягә алдылар. Актаныштан өч бала сыендыручы гаиләгә урнашты, дүрт бала опекага бирелде, читтән опекага билгеләнеп, ике бала кайттылар. Барлык балалар да гаиләләргә урнаштырылган. Ике караучысыз калган бала районындагы гаиләгә билгеләнде. Өч бала Мөслим районына сыендыручы гаиләгә китте, ике бала Чаллы шәһәрендәге опека гаиләләренә урнаштырылды. Ә бер бала балалар йортында тулы дәүләт карамагында урнаштырылды. Шушы чит ятим балаларны алып, үз балалары кебек тәрбияләүче олы йөрәкле ата-аналар кырында үз баласын да карамаучы, даими эчүчелек белән шөгыльләнүче, бер җирдә дә эшләмәүче ата-аналарыбыз булуы борчуга сала. Андыйлар белән безнең профилактика ясаучы органнар нык тыгыз шөгыльләнә. Инде акылга китерергә күпме тырышып та нәтиҗәсе булмаганнарны, кызганычка каршы, ата-аналык хокукыннан да мәхрүм итәргә туры килә. 2020 нче елда алты гаилә ата-ана хокукыннан мәхрүм ителделәр, җиде бала туганнарына яисә сыендыручы гаиләләргә урнаштырдылар. Ата-ана хокукыннан мәхрүм ителгән гаиләләрнең барысына да төзәлергә, киредән яңа тормыш башларга вакыт бирелгән иде. 2020 нче елда бала алырга планлаштыручы бер пар Опека алырга билгеләүче бер кеше Яр Чаллы педагогик университеты тарафыннан оештырылган сыендыручы әти-әниләр мәктәбендә курслар бетереп сертификат алып кайттылар. Рәсәй Федерациясенең 1995 нче елның 19 нчы маенда чыккан 81 нче законы нигезендә ятим һәм караучысыз калган балаларга бирелә торган пособиеләргә ел саен индексация ясала. Быел мәктәп балаларына 10 мең дә 790 сум, мәктәпкәчә яшьтәге балаларга 9357 сум, 415 сум мәктәп балаларына, садикларга 360 сумга арткан. Балаларны караучы гаиләләргә хезмәт хакы 3000 сум, медицина һәм педагогик белеме булган ата-анага 6396 сум акча түләнә. Актаныш районында сыендыручы гаиләләр тарафыннан оештырылган Ышаныч клубы бик матур эшләп килә. 2020 нче ел өйдә утыру, изоляциядә булу белән бәйле рәвешле булса да, сыендыручы гаиләләр бер-берсе белән элемтәне өзмәделәр. Телефон аша, интернет аша аралашып, килеп чыккан сорауларны бергәләп чишәргә омтылдылар. Агымдагы елның ундүртенче октябрь көнне Ышаныч клубының чираттагы утырышы әниләр, әтиләр җыелдылар. Клуб утырышында сыендыручы гаиләдә килеп чыккан проблеманы чишүдә фикерләштеләр, үзләренең тәкъдимнәрен әйттеләр. Гаиләләрдә балалар тәрбияләүдә килеп чыккан авыр мәсьәләләрне чишүдә район җитәкчелегенең, Район балигъ булмаган балалар һәм аларның хокукларын яклау буенча комиссия рәисенең, Яр Чаллы шәһәре, ата-ана тәрбиясеннән мәхрүм калган балаларны гаиләгә урнаштыруда ярдәм итү, сыендыручы гаиләләрен әзерләү һәм алып бару үзәге белгечләренең ярдәмен сыендыручы гаиләләр дә, опека гаиләләре дә, опека бүлеге хезмәткәрләре дә тоеп үзләренең эшләрен оештыралар. 2020 нче елда урта мәктәпне урта мәктәпнең тугызынчы классын ун опека һәм сыендыручы бала тәмамланды. 18 яшькә кадәр опека һәм сыендыручы гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларның мәктәп бусагасына атлап чыгып киткәч, уку йортларына урнашу таблицасын сез слайдта күрәсез. Аның буенча сезгә Ләйсән хатын аңлатып киткән иде инде. Балалар үсеп үскән җирләреннән үсеп чыгып уку йортларының тулай торагында яши башлыйлар. 2021 нче, 2000 нче, 2001 нче уку елында Актаныш техникумының тулай торагында 18 яше тулган җиде студент яши. Тулай торакта яшәү шартларын, аралашу тәртипләрен техникум җитәкчелеге, укытучылары белән берлектә контрольдә тотырга тырышабыз. Бу инде безгә дә, техникум педагогларына да аерым өстәмә эш булып тора, аларны контрольдә тоту, аларның әти-әниләре белән һәрвакытта да элемтәдә тору безнең төп максат булып тора. 2020 нче ел тарихта балаларны дистанцион уку белән белем бирү буенча истә калачак. Күп балалы гаиләләрдә укытуны оештыру әти-әниләргә берникадәр борчулар китерде. Балаларның укуын оештыруда компьютерлар, цифрлы техника җитмәве, бөтен балаларга да уку процессында контроль тиешенчә булмавы, балаларның мәктәп бусагасын сагынуы, өйдән чыга алмау, болар барсы да башта куркуга салды. Әмма бу проблемаларны вакытында чишелүдә хәрәкәт иткән сезгә, әти-әниләргә, ярдәм иткән мәктәп коллективларына, һәрдаим опека балаларның уку барышы белән кызыксынып торган Ләйсән Фоатовнага зур рәхмәтемне җиткерәм. 2020 нче ел опека һәм сөендерүче гаиләләрнең тормышына берникадәр үзгәрешләр кертте. Күп кенә гаиләләр озак вакытта өйдә бергә торып, дистанцион эшкә өйрәнделәр. Мәсәлән, Сабитовлар гаиләсе, балалар белән бергә видеофильм төшереп, Инстаграм аша яңа дуслар, фильмнары белән кызыксынучыларны таптылар. Шунысы мөһим, бу шөгыль балаларга бик ошый. Әгъбәз авылында яшәүче Рашитовлар гаиләсенә тәрбияләнүче балалар Бикининнар матур шигырьләр язып, вакытлы матбугатта башкаларны үзләренең иҗатлары белән таныштырдылар. Күҗәкә авылындагы Шәйхетдиновларның балалары үзизоляция вакытында төрле тәмле ризыклар пешерергә өйрәнделәр. Һәрберсен дә санап китсәң, бик күп мисаллар китереп булыр ие. Иң мөһиме, 2020 нче ел сәламәтлекне сакларга һәм бер-береңә карата игътибарлы булырга өйрәтте дип әйтәсем килә. 2020 нче елның декабрь аенда ике опека гаиләсендә тәрбияләнүче баланың Теләкләр чыршысы Рәсәй акциясенә кушылып, район башлыгы кулыннан хыялланган уенчыкларны алу зур куаныч һәм шатлыклы булды. Опека бүлеге үзенең эшчәнлеген башта профилактик органнар белән тыгыз элемтәдә алып бара, килеп чыккан проблемаларны чишүдә район балигъ булмаган балалар белән һәм аларның хокукларын яклау буенча комиссиясе белән берлектә эшли. 2020 нче елны КДН утырышына 15 опека бүлегенең юлламасы нигезендә гаиләләр каралды. Бу гаиләләр буенча коллегиаль карарлар кабул ителде, профилактик эш оештырылды. Шуны әйтеп үтәсем килә, 2020 нче елны КДН утырышында бер сыендыручы гаилә каралды. Әлеге гаилә белән эш оештырылды, профилактик эш дәвам итә. Әмма шушы гаиләдә тәрбияләнүче бер бала үз теләге белән Актаныш технологик техникумына тулысынча дәүләт карамагына урнаштырылды. Бу вакыйга безнең районга хас булмаган күренеш дип әйтәсем килә. Алдагы елларда балаларны кире кайтармау буенча эзлекле эш алып баруны максат итеп куеп, эшне башкарырга кирәк дигән фикердә калам. Хөрмәтле опека, опекуннар һәм әти-әниләр, бу эшне башкаруда сездән сездән башка бу эшне башкарып булмый дип әйтәсем килә. 2021 нче елның тагын бер опека гаиләсендә тәрбияләнүче баланың тәртибе буенча комиссия утырышы үткәрелде. Карарлар чыгарылды, эш дәвам итә. Хөрмәтле опекуннар, шушы аудиториядән сезгә тагын бер тапкыр мөрәҗәгать итәсем килә, баланың эчке халәте белән, аның нинди сайтта утырганы белән, кем белән виртуаль дөньяда һәм чынбарлыкта аралашканы белән кызыксынып торсагыз иде. Бу бик нык мөһим бүгенге көндә. Ата, ата-аналык хокукыннан мәхрүм ителгәннәрдән алимент акчаларын опека һәм сыендыручы гаиләләрендә тәрбияләнүче балаларга күчерү буенча эшне район суд приставлары белән берлектә оештырыла. Бүгенге көндә алимент алырга тиеш балалар саны 51 булса, шуларның егермесенә генә алимент акчалары ала. Алимент түләмәүче гражданнарны эзләп табып, аларның бурычларын түләтүдә район приставлары тарафыннан шактый эш башкарылса да, ваемсыз тормыш алып барып, ата-аналык хокукыннан мәхрүм ителгәннәрнең кайберләре эшкә урнашып, алимент түләргә ашыкмыйлар. Шулай ук инде, билгеле булганча, безнең опека гаиләләрендә бит инде күп очракта якын туганнары, аның әбисе опекага опека аша билгели бит инде. Шуңа аларның алар тарафыннан да бу опека алимент түләүче ата-ананы яклап калу, аны качыру фактлары бар инде. Шуңа сезгә мөрәҗәгать итәсем килә. Без инде балаларның мәнфәгатьләрен кайгыртырга куелган бу әти-әниләр үзләренең алимент бурычларын вакытында түләтүне сездән дә ярдәм көтеп калам. Тагын бер мөһим юнәлеш булып ятим һәм караучысыз калган балаларны торак белән тәэмин итү тора. Ятим яисә караучысыз калган балага 14 яшь тулгач киләчәктә тору шартларын яхшырту буенча гаризаны Мәгариф һәм фән министрлыгына юллый. 2020 нче елның гыйнвар аеннан 14 яше тулган ятим ятим районда урнашкан күп функцияле үзәккә мөрәҗәгать итә, гаризасын үзәк аша юллый. Хөрмәтле опекуннар, баланың 14 яше тулгач, торак шартларын яхшырту буенча гаризаларыгызны, документларны вакытында тапшырсагыз иде. Агымдагы елда бер баланың гаризасын опека хезмәткәрләренең үзләренә тапшырырга туры килде. Ни өчен дигәндә, опекун бу эшне эшләүдән нык авырсынды. Шуны да әйтеп үтәсе килә, опекун баланың законлы вәкиле, аның мәнфәгатьләрен кайгыртучы булып торучы икәнен онытмасагыз иде. Торак белән тәэмин итү өчен 14 яше тулган өч баланың гаризалары МФЦ аша Мәгариф министрлыгына юлланды бу агымдагы елда. Бүгенге көндә районда 45 бала торак белән тәэмин итү буенча чиратта тора. Шуларның 26-сы ятим һәм караучысыз калган бала республика реестрында торак алу өчен льготалы чиратта тора. Моны аңлатып китәсем килә инде, 45 бала чиратка куелганны, бу инде гомумән сан, ә 26-сы инде бүгенге көндә уку йортын тәмамлап, эшкә урнашып, бу тулай торак белән тәэмин итүне көтеп торган балалар балалар. Кызганычка каршы, 2020 нче елда бер ятим бала да торак белән быел тәэмин ителмәде инде. Безнең киләсе елда бу саннар үзгәрер дигән өметтә калам. Опека һәм попечительлек бүлегенә суд тарафыннан эшкә яраксыз дип танылган гражданнарның да вәкаләтләрен ачыклау, исәпкә алу, урнаштыру һәм хокукларын, мәнфәгатьләрен яклау бурычы да тапшырылган. Бүгенге көндә районда опекадагы суд тарафыннан хокуктан файдалануга сәләтсез дип танылган яки хокуклары чикләнгән гражданнар саны 88. Психик авырулар яши торган махсус интернатта бер суд тарафыннан хокуктан файдалануга сәләтсез дип танылган граждан тәрбияләнә. Опека һәм попечительлек бүлеге хезмәткәрләренең төп бурычы булып, ятим һәм караучысыз калган балаларны булдырмау, балаларны үз әти-әниләре тәрбиясендә яшәтү максатыннан социаль риск группасы гаиләләре белән эш алып бару тора. Ачыкланган ятим һәм караучысыз калган балаларны тулысынча гаиләләргә урнаштырып бетерү, гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларның яшәү шартларын даими тикшереп тору, контрольдә тоту, уллыкка яки кызлыкка бала алырга теләүче гаиләләр санын арттыру, сыендыручы гаиләләрне әзерләү. Чыгышымның ахырында барлык ата-аналарга авыр һәм мактаулы хезмәтләрендә зур уңышлар, сабырлык телим. Чөнки сыендыручы яисә опека гаиләләрендә тәрбияләнүче балаларның күбесе, социаль куркыныч гаиләләрдән чыккан балалар. Бу балалар кайчандыр әти-әнисенең амораль тормыш алып барганын, авырлыкларны күбрәк күргәннәр, психик һәм эмоциональ көчләүне үз җилкәләрендә тойганнар. Ата-ана назыннан мәхрүм ителгән бу балалар, хөрмәтле ата-аналар, опекуннар, сезнең канат астында.